Исенмисез, сіз татарлар топшыруын қарисыз. Милет язмышы, оның үткені бүгінгісі келешегі, халқыбыздың ешейші, бұларының барысы да татарлар топшыруында. Бүгін біздің программада. Шәхісілер сәхифесінде Ғубайдулиндар нәсілі. Иң шешек отқан шыру мәдресерің біздің тұры келі. Ғубайдулардың ұнықлары Мүхсин, һәм Мәсғуд хазірет Ғубайдулиндар мәдресе біле жетекшілік еткен шырға. Нәжип Жиханов исемендәге Қазан консерваториясы оқушылары белән генә түгел, яңа музейлары белән дә мақтала. Мында, әлбәттә, безнең Идел буе халыкларының музыка кораллары да бар. Алик Лукмановка 70, Уфадан Фәнис Фәтхи. Композиторның иҗат кичәсендә аның иҗатташ дуслары, сәнгать осталары катнаша. Дин канунларын тотып яшәүче гаиләләр артканнан арта бара. Ханума гаилә кыру үзәге турында үз хәбәрчеләребез. Шулай ук безнең чит илдә яшәгән татарлар безгә мөрәҗәгать итә, алар өчен безнең үзәк бигрәк тә уңайлы инде. Сары тауда Сабан туе гөрли. 32 муниципальный райондан делегациялар килде. Алар 650 активистлар. Татарстан Республикасы Ютазы районы Бәйрәке ауылы тарихында тирән із қалдырған нәсіл бар. Ғубайдулиндар ол. Бу шанлы нәсіл биредә атаклы Ғубайдия мәдрәсәсен ұйыштырған. Бізге исә бу нәсілдән күрнекле композитор София Ғубайдулина мәғлүм. Бүгін тапшыруыбызда Ғубайдулиндар нәсілі хақында тулырақ сөйләрбез. Тарих һәм халық. Һәр ил, шәһәр, ауылның хәтта айрым бер нәселнең үзенчәлекле үткәне тарихы бар. Борынгы заманнардан ук татар халкында ата-баба нәселен 7 буынны белү изге бурыч булып саналган. Без Татарстан Республикасы Ютазы районы Бәйрәкә ауылында. Монда элек-электән укымышлы халык яшәгән. Алар булачак муллаларны укытканнар. Алдынгы фикер йөртүче профессорлар, ягъни мөдәррислар арасында 1790-нчы елларда Башкортстанның Ярмәкәй авылыннан Бәйрәкәгә җибәрелгән Ибраһим хәзрәт тә була. Нәкъ менә ул мәдрәсә ачу, заманча укыту ысулларын кертү белән шактый нык шөгыльләнә башлый. Нәкъ менә ул данлыклы Ғубайдулиндар нәселенә нигез салучы. Ауылның хәзерге мәктәп бинасы урынында Ибраһим мулла 2 катлы җәмигъ мәчете төзи. Соңрак 1818 елда мәчет проектын әзерләү турында ул Уфа архитекторына мөрәҗәгать итә. Мәчет авыл уртасында төзелә. Шул ук елларда бөтен Идел буе һәм Уралдан килгән шәкертләрне укыту өчен мәдрәсә комплексы төзелә башлый. Ул вакытта Ибраһим хәзрәтнең өлкәнәйгән Ғубайдулла исемле улы үз эшчәнлеген мулла буларак башлый. Ғубайдия мәдрәсә комплексына аның исеме бирелә. Ул Казанның Мөхәммәдиясеннән соң Идел буе мәдрәсәләре арасында әһәмиятлелеге буенча 2-нче урында тора. 20-нче гасыр башында биредә 500-дән артык шәкерт укыган. Иң шәшәк аткан шыру мәдрәсәнең безнең туры килә. Ғубайдулларның оныклары Мөхсин һәм Мәсғуд хәзрәт Ғубайдулиндар мәдрәсә белән җитәкчелек иткән шырга. Ә инде нәрсә белән безгә бик кызыклы боларның нәсел тарихы? Мәсғуд Ғубайдулин бөтен дөньяга билгеле София Асхатовна Ғубайдулинаның бабасы булып чыкты бит инде. Ғубайдулла иң зур җәмигъ мәчете имамы, Ғубайдия мәдрәсәсенә нигез салучы Бухарада, Гарәбстанда, Хиндстанда белем алган бик укымышлы кеше булган. Аның балалары шәхсән имам булган улы Ғабделғали шулай ук лайыклы белем алган. Ғабделғали үзе картлык көнендә сукырайып 1901 елда вафат була. Ул мәшһүр татар композиторы София Ғубайдулина шын исеме Сания Ғубайдулинаның карт бабасы. Гомумән динчеләр генә түгел, алар бөтен нигә ислам дөньясына билгеле мәгърифәтчеләр булганнар, шулай ук авылның бөтен экономик тормышында алып барганнар, алар кайгыртканнар, алар авылга кәсипчеләр дә алып килгәннәр, алар ашканнар. Бу Рус-япон сугышлары чорында 6-нчы еллар бу, 1906-8 елларда 4 класстан торган рус татар мәктәбе ачканнар. Ғабделғалиның уллары Мөхсин һәм Мәхсүд шулай ук Самарканда белем алалар. Бабасы үлгәннән соң Мәхсүд Бәйрәкәдә җәмигъ мәчетенең имамы булып эшли. Алдынгы фикер йөрткән мулла алдынгы карашлы мөселманнар җәмгыятен оештыра. Шулай ук алар ачканнар кызлар өчен кызлар мәктәбе. Ул вакытта бит әле кызларны вообще да укытмаганнар инде. Ә булар ашканнар кызлар мәктәбе. Менә шушы мәктәптә укыган кызларның күбесе яңадан инде иң беренче совет укытучылары булып киткәннәр бит инде.
Ғабайдуллиндар дини білім білен генә шикләнмеше тарих, география кебек фәннәрне дә укыталар. Үсешле білім алымнары алар нигез салған хатын-кызлар мәдрәсәсенә дә килеп керә. Шушы мәдрәсә базасында 18-нче елның январыннан инде совет мәктәбе оешкан. Һәм шушы мәдрәсәнең укытучылары шушы мәктәптә укытучылар булып калганнар инде. Ул дин һәм мәгърифәтчелек ише белән генә шикләнми. Американың Россиядә уру машиналары халыкара компаниясе вәкиле була торып, компанияның Самара бүлегеннән халыкка сатар өчен ургышлар, чапкычлар, чәчкичләр, тырмалар алып кайта торган була. Ул 1921 елда 47 яшендә тифтан вафат була. Бер әби әйтеп калдырган, сөйләп калдырган булып чыкты инде кызына. Менә хәзрәтне улы сиренлеккә абыстайлар янына күмделәр дип. Шуннан без килеп менә шушы улы сиренлекне эзләп табып инде ишенә кирип чынлап та ташларга тап булдык. Һәм ул ташларны укыганнан соң чынлап та Гобайдуллиндар нәселенә караган ташлар булып чыктылар инде алар. Менә шулай итеп без аларны таптык. Ә инде Мәсгуд хәзрәтнең үзенең кабер ташын кызганычка каршы таба алмадык, белмибез кайсы икән. Ғабайдия мәдрәсәсенең берничә бинасы бүгенгә кадәр сакланып калган. Ул Бәйрәкә урта мәктәп территориясына керә. Хәзер анда туган якны өйрәнү музее эшли. Музейны оештыру артыннан заманында тарих укытучысы Галиулла Абдуллин йөргән. Алдынгы карашлы кеше булган ул. Ғабайдуллиннар изен жуярга ярамый бит. Гаҗәеп тарих. Иң мөһиме ул саклана. Менә бу җирләр әгәр дә тарих битләренә күз салсак, тагын бер кат Ғабайдуллиннар җирләре булган. Һәм нәкъ менә шушы чишмәдән алар су алган. Бүген инде бу нәсел дәвамчысы, танылган шәхесебез Софья Ғабайдуллина исеме белән бик тәңгәл килә әлеге чишмә. Аның исеме Турғай. Чөнки Софья Ғабайдуллинаның беренче әсәре нәкъ менә Турғай. Ләйсән Әсәдретдинова, татарлар, Бәйрәкә авылы, Ютазы районы. Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан консерваториясе югары музыкаль уку йортлары арасыннан иң алдынгысы дисәк ялгыш булмас. Аңа 1945 елда нигез салынган. Бирдә Идел буе һәм Урал республикалары халыклары арасыннан югары дәрәҗәле музыкантлар, укытучылар, башкаручылар, композиторлар, музыка белгечләре тәрбияләнә. Аның беренче ректоры татар мәдәнияте һәм сәнгать эшлеклесе Нәҗип Җиһанов була. Күптән түгел Казан консерваториясе бинасында үзенчәлекле музей ачылган. Бу музей турында киләсе видео язмада сөйләрбез. Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясының татар музыка сәнгате факультеты, халык уен кораллары факультеты бинасында курай моңы яңгырый. Әлеге музыка уен коралын фольклор белгече Геннадий Макаров үз куллары белән ясаган. Безнең милли музыкаль хәзинәбездә бик күп уен кораллары. Шуларның иң борынгыларының берсе менә курай. Консерваторияда шулай ук без студентларыбызга мәгълүмат бирәбез. Аның өчен менә хәтта матур гына бер музей дә оештырылды. Безнең төрле фольклор экспедицияләреннән алып кайтылган музыка кораллары менә монда сез күрәсез. Кубызлар, кошык, менә сырлы бәләк. Монда әлбәттә безнең Идел буе халыкларының музыка кораллары да бар. Менә сырнайлар, төрле-төрле таш сабызгалар. Бұлар барысы да бізге хас бұрынғы шыр ойын құраллары. Міне, әлбәтте, енді мұнда біздің бар мә ойын құраллары бізде бар. Ол болса, міне, тубалар, барабаннар, ұнытылған болса да, алар бізге хас. Мандолина, қой бір кіші айта, мандолина ол Италиядан келген деп. Әмі оны татарлар үпі яратып қолланған, шуңа күрә ол хеш ексіз біздің милли музыка құралыбыз. Ол Тоқай заманында кірген, біздің сәхнеге хаманда әлі ол біздің көңілде, біздің хәтірде. Міне бұл екі қылығына, әмі бұлар скрипканың бір түрлі, түрі аны қобыз дейлер. Мен міне мұны өзім ясадым. Менің бәхетіме, мен 25 ел бойы Тел әдәбият сәнгать институтында эшләдем, Галимҗан Ибраһимов исемендәге. Әлбәттә, фән ул нигездә торырга тиешле.
ул заманда экспедицияларда көп болырға туры келді. Мен гүслелерде ойнаушылар, гүследе ясаушылар білен өзім ұшыраштым. Мені істегі гүсле, ол енді экспедициядан алып қайтқан гүсле. Бұз іншелікли күргезмені ұйыштыру тілегі көптеннен юрейінде де башлады сөзін профессор Валерий Яковлев. Тывка была создана для того, чтобы мы, с одной стороны, могли познакомить студентов, планомерно учить, вести учебный процесс, а с другой стороны, познакомить широкую общественность с тем достоянием, которое есть и в Республике Татарстан, и в республиках Волго-Уральского региона прежде всего. И ровно год тому назад, когда вот это здание было передано Казанской государственной консерватории, решением ректора было создать выставку музыкальных инструментов. Күргезмеде тарихи күшке ие болған музыка ойын құралары соқлана. Мисал үшін танылған Ифрат Хисамовның түрліден түрлі құрайлары, қубызлары, шулай Қазан консерваториясы үсішіне зур үліш күрткен легендар музыкант Василий Плетневның шәхсей бірлері 50-ші йылларда Мәскеуде ясалған баянында көрірге мүмкін. Все экспонаты самые необыкновенные. Это все достояние народа, вы понимаете? И сказать, какой самый-самый, я не могу. Но для меня самый, конечно, ценный инструмент на этой выставке – это скрипка моего замечательного учителя Евгения Прокофьевича Бусыгина. Бүгін береді 100-ден артық экспонат бар. Олардың барысы да Қазан дәулет консерваториясында білім алған оқушыларға туғыры қызмет ете. Жетекшілік фикірінше халқыбыздың музыка өсішінде зур із қалдырған шәхісләрінің шәхси музыка ойын құралларында ойнап алу мүмкінлігі де тудырылашақ. Ә юғары музыка білімі алған кішіге мұннан да зур бәхет бола аламы? Роза Дятулина, Татарлар, Қазан. Сіз Татарлар топшыруын қарайсыз. Программа біздің екінші үлішінде. Алик Лукмановқа 70, Уфадан Фәнис Фәтхи. Композиторның ұйжат кешесінде оның ұйжатташ ұстылары, сәңғат ұсталары қатынаша. Дин қануннарын тұтып ешеуші ғайлелер ортқаннан орта бара. Ханума ғайле құрузегі тұрында өз хабершілері біз. Шулай біздің шет елде ешеген татарлар, бізге мұражағат ете, олар үшін біздің өзек бей керек те, оңайлы енді. Сары тауда Собан туе гірлей. 32 муниципальный райондан делегациялар келді. Олар 650 активистлар. Ул кішкенеден үк жыр мұңға тартылып өсе. Шуңа да мақсус музыка білімі олып бейхисап жырлар яза. Ә 90-шы йыллар башынан республиканың татар милли хәрәкәте әйдәманнарының бірсі. Сыңғы йылларда бүтін дүния Татар Конгресының Башқұртстандағы даими уәкілі вазифасында игілікле эшләре белән танылды. Сүзі біз Уфада яшәүче популяр композитор, Татарстанның ат қазанған мәдәниет хезмәткәре Алик Харис улы Лукманов турында. Аның белән Уфадағы хәбәршеләребез очрашып кайтты. Алик Лукманов Башқұртстанның Балташ районы Қарғалы ауылында туып үсе. Башлангыч сыныфлардан ук гармунда уйнарга үйрөнгөн малайны сәнгат жолу үзүнө тарта. Бүгүнкү күнгө композитордун 100-ден артык жыры һәм зур эсерлери бар. Узган жылда талант ийеси үзүнүн юбилей уңайынан Казанда ижат кишесин уздурган иде. Мине Уфада да бейрем уюштуруу насип болду. Мине ушу менин үчүн зур бир вакыйга, бу мине энди ижади ат деген хисап халык алдында, өзүмдүн досторум алдында, ижатташларым алдында. Композиторның ижат кишесінде оның ижатташ дұстылары, сәңғат ұсталары қатынаша. Шулай оқ, іштимағы ішелігіндегі фикірдешілері, тілектешілері, дұстылары түрлі районлардан, хам шәһәрлерден келген. Мейрімге келушілер әммесі де Али Фарисұлының сәңғаттегі хам жәмәғат ішелігіндегі оңышларына юғары бәе бере. Өзіміздің милли жарнықлы кіші, біздің істерлі башуяқларына тәр вақытта да келіп тұра, әм біз ұйыштырған шараларыны шул қатлы етіп көтеріп ала. Саяси ішілер білен қалыққа бүтән түрлі неге қызметлер көрсету үстінде нетмесе, мен өлем, аның бекнік күшлі шынды ижат жемішлері болар едейп неге. Бүтін дүния Татар Конгресінің Башқұртстандағы уәкілі боларақ, Алик Лукманов районнарда һәр төрле чаралар оештыруда зур ярдәм күрсәтә. Сәнгать кешесе мин һәр вакытта ике төргә бүлеп йөрәм. Кемдер үзенең талантын
яшел шығанағы етіп қабыл еті. Әкімдер яшел рәвші етіп қабыл еті. Нәші екінші бүлікте мен Али Харисовшы кіттір едім. Композиторны құтларға Қозаннан да қунақлар келген. Татарстанда алың есімі бік мәғлум. Біз аны бік яратабыз, құрмат етебіз. Актив милли ішшенлігі үшін әм ижатшы боларақ та. Біз аны бүтінде Татар Конгрессы есімінден әм Татарстан ижатшылары, бүтін Татар халқы ижатшылары есімінден қытларға деп келдік. Алик Лукманов әлігі ижат кешесін ұздыруға өзінчәліклі алым сойлаған. Ұзған тұрмыш юлы жырларын язу тарихы турында мәғлуметлер беріп бара. Шул жырларыны танылған сәнғат ұсталары сәхнеден іштіре. Композитор 90-шы жылдардан берілі Татар жырын башқарушыларының туған тіл конкурсында ұйыштыра. Әлі көпме талант иелеріне зор сәхнеге юл ашты ол. Али Харисович турында көп сөйлерге була. Яқты энергетикалы, шундай илхамландырушы кішілерінің бірсі, шундай мотор жырлар ижат еткен. Татарстан білен Башқұртстан жыршылары бір-бірсін алмаштырып, Али әфендінің жырларын башқара. Шул арада композиторның ұнықлары екі сұлу қызда мотор биюлері білен шатландыра. Бұл кішеде талант иесі өз ғұмырындағы ең көп шешек гүлемелерін алғандырмағайын. Бошқа бүлек күштенешлерді бі қисап. Ең мүхім бүлек әлбетті енді томашашыларының күшлі ихлас олқышлары. Дәніс Вәтхи, Татарлар, Уфа. Татарстан Республикасының мүсілман қатын-қызлары ұйышмасы бі көп түрлі юнәлішлерді әшілі. Шуларының бірсі яушы қызметі. Ең қуандырғаны дин қануннарын тұтып ешеуші ғайлелер артуында оларының үліші зұр. Қозанның ханума ғайле құру өзегі білен біздің хәберші бізді танышып қайтты. Татар халқының түплей негізі нықлы ғойлелерге бәйлі. Бұ орында үрнәк, үгіт нәсихәт, дин білгілі бір орын алып тұра. Ханума ғойлә құру өзәгі инді десті елден артық бұйын әлішті үшләп келі. Бірінші әмінен артық кіші мұнда өз бәқтін үзләп келген. Ялғыз парларыны қауыштыру бі қотлаулы үш. Хаманың ауырлығы ең біріншіден яуші желкесіне түші. Кішінің халқы да, анан соң ғадәтлері де түрлі бетінде кішілер дини қорашыларда түрлі болырға мүмкін. Мәселен, кімдер анда шулық диннің башындағына, кімдер ортасында, кімдер инде бітінәй кіріп кеткен. Мәселен, онда шеклеулер бітінәй кіріп кеткен кішінің шеклеулері оның инде көбірек. Хәм хәр берсе үзенең югарылыгындагы кешеләрне излиләр. Тиң парны табу анкета тутырудан башлана. Гөлназ ханым әйтүенчә, аларда анкеталарына дингә нишаклы керү дәрәҗәсенә карап, үч төркемгә бүләләр. Үзәккә күбесенчә 18 яшьтән алып 35 яшькә чаклы кешеләр мөрәҗәгать итә. Урта яшьтәгеләр күп булмаса да, олы яшьтәгеләр хайран. Алар инде була, мәсәлән, ялгыз калган, хатыны үлгән, я ире үлгәннәр, балалар үсеп беткән, алар инде ялгыз тормыштан туйган, һәм ул олараклар тизрәк тә таша. Тизрәк тә аларны иләндереп киевгә биреп була. Киевгә биреп иләндергәннән соң да үзәкнең ише тәмамланмый. Яңа кавышкан парларның тормышы күзәтү астында кала. Ничә икән баланың хәлләре дип шалтыратабыз. Олар сөйләп бирәләр, әгәр инде анда проблем килеп чыккан булса, без инде җайлаштырып җибәрәбез. Аннан соң алар үзләре дә ике арада аңлашылмаучанлык килеп чыкса, безгә мөрәҗәгать итәләр. Гаилә корып аны саклап калу җиңел эш түгел, һәм бу очракта кешенең яше, тән һәм акыл ягыннан да җитлеге бетүе мөһим. Ике төрле юл монда. Берсе җинси өлгерү, икенчесе аң өлгерү бара. Мөселман динендә җинси өлгерү булды икән, аны иләндерергә кирәк, чөнки гынах булмасын өчен. Инде икенче төрле алымы, аны инде аң белән аңлап, чынлап та син матди хәлеңне яхшыртып, син хатынны ашатырлык булганда, чөнки хатын бит ул бала таба, балаларың була, шул вакытта син аны тәймин итеп торырлык дәрәҗәгә җиткән чагында гына гаилә корырга тиештер дип уйлыйм мин. Нишек кенә булмасын, гаилә һәр халыкның асылын, тамырын һәм киләчәген булдырып яшәүче җәмгыять өлеше. Әлеге оешма хакында милләттәшләребез хәбәрдар. Шулай ук безнең чит илдә яшәгән татарлар безгә мөрәҗәгать итә, алар өчен безнең үзәк бигрәк тә уңайлы инде, чөнки алар бит инде онытылып калган татар теле телле хатынны бирдән алырга тилиләр яки бирдә шын татар булган егеткә кеүгә чыгарга уйлыйлар. Ханума ғойлә үзәге кебек татар халкын саклап калуда бик мөһим эш алып барган оешмалар күбрәк булсын иде. Чөнки ныклы ғойлә
нақлы дәулет негізі. Зухра Фатыхова, Татарлар, Қазан. Дүния бойлап сабан тойлары гүрлей. Милли мәйрәмебез халқыбызны бірләштіре, таныта. Саратау татарлары да хәзер ғырурланып, біздің сабан тойда деп сөйләшә. Әбалары яңа ел туған күн білен бір реттен сабан тойны да көтіп ала екен. Бірде ол енді 28-ші тапқыр оздырыла. Хәм милләттәшләре біз үшін ғына түгел, бар шәһәр тұрмышында да зур уақиғаға әуірілген. Саратаудан Алсура Мадина. Бар күңілілік бөтін дүнияда, бар бір ем бүгін. Саратау сабан тойында йөргенде күңелдә Тукайның әлеге юллары бетерелде. Кояшы да йылмая, җиле дә исеп куя, милли көйләр яңгырый һәм һәр кайда бәйрәм кәйефе. Каждый ел киләбез сабан туйга. Ике онукам Тукай Волгоградтан, кызымның балалары, булымның баласы Самарыда алар торалар. Һәр ел алар кетәләр сабан туйны. Мин киләм армрестлинг буенча. Каждый год соревнуюсь. Мин кандидат мастера спорта. Постоянно беру первые места. Бик яхшы концертлар куялар, бик яхшы бәйрәм ясылар. Сату эшләре дә бар инде. Юк түгел, яхшы. Ланнарга организация яхшы, горкалар ясаганнар, бик яхшы эшләр. Сезгә сабан туйда нәрсә күбрәк ошый? Менә күрәш. Менә күрәш. Һәм бәһәнә. Саратауда сабан туй быел 28-нче тапкыр үткәрелә. Гасырга якын милли бәйрәмебездән башка яшәгән кардәшләребез өчен ул яңадан тормышның аерылгысыз өлешенә әверелә бара. 32 муниципаль райондан делегацияләр килде. Алар 650 активистлар. Алар теге концертлар номерларын китерделәр, юрталарын ачтылар, сату ясайлар. Алар монда килеп, Саратау татарларын күреп, очрашалар, үзләрен күрсәтәләр. Менә хәзер күрсәгез, халык килә дә килә дә килә. Кичә көн буе яңгыр жауды, ә бүген безнең сабан туй өчен аллакай шул матур көн бирде. Кемдер рәхәтләнеп концерт карый, кемдер баганага үрмәли, кайберәүләр капчык белән сугыша, хәтта кода кагуда да ярышалар, ә балалар бик теләп шүлмәк вата һәм авыш баганага менә. Сабан тойлы буын үсеп килә. Балалар бик күп китәләр, участвовалар. В основном, чтобы не обижались, это себя бирәм инде. Оттыма атмадыма бирәбез барыбыз. Саратау халкы нинди уеннарда күбрәк яратып катнаша? Саратау көрәш ярата инде, конечно. Үзебез күрәсез, бөтен кеше почти көрәштә. Көрәш яралар. Кул сугышы белән төрле ярдар. Ихлас күңелдән уеннарны үткәреп йөргән егет-кызлар Саратау татар яшьләре оешмасыннан икән. Аны без собранияда сөйләштек, кем нинди конкурс үткәрә. Мин вот Юсеф белән Авыш Баганада катнаштык, без үткәрдек шул конкурсны. Башка үзгә кешеләр үзгә конкурсларны үткәрделәр. Ошы миңа бик күңелле, матур, милли атмосфера. Әлеге үздереп җырлаучы ханымнар өлкәнең Петров районыннан, Татар Пакаевкасы авылыннан килгәннәр. Ә бу абый апалар Дергач районы Сафаровка авылыннан. Безнең авылыбыз хәзер кичерәеп килә. Бик зур авыл булган, анда 7 мәчет булган. Төн барчасызда 7 эшле. Тик яшьләребезгә эш юк. Берсесе китәләр городка. Бик яш парлар, бик әз. Картлар гына, картларга без бәйрәмнәр оештырабыз, концертлар оештырабыз. Алар без бөтен мероприятияларыбызгә киләләр. Үзебездә катнашабыз, татар халык җырларын яратып йырлыйбыз. Әлеге йомшак күн читекләр яныннан битараф кына уза алмадык. Аларны Энгельс районыннан Нагаевлар гаиләсе алып килгән. Минем хатыным тегән, минем тегүче. Бөтенебез семья белән тегәләр. Да, да, да. Бергәләшеп тегәләр өчәүләп. Ниләрен, гүлләрен, гүлләрен табыштырып нитеп тегәләр, да. Әниебез читекләр генә текми, күлмәкләребезне дә бүгенгеләрне текте ул. Без художниклар, дизайнерлар, без идеялар. Бездән идеялар. Шулай да сабан туйның иң кызган урыны көрәш мәйданы. Быел бил алышучылар саны тагын да арткан. Саратауда берничә ел элек милли көрәшебезне үстерү максатыннан көрәш федерациясы оештырылган. Аның эшчәнлегенең нәтиҗәләре сабан туйда күренде. Бу мин вообще
Узгай вид спорта, кикбоксинг, кандидат мастера спорта. В общем, понравился мне. Бикте кенгельге баттыт, кюреш, борьба на поясах, национальная. Узгай мин татар малай. Как бы хочу поддержать национальный вид спорта. Вот, активно занимаюсь. Правда, недолго, но эффективно. Уже первое место на Сабантуе, Саратове уже завоевал. Берләштерә, аралаштыра, милли бизәкләребезне буыннан буынга тапшыра һәм халкыбызның киләчәген тәрбияли Сабантуй. Алсурамадина, татарлар, Сарытау өлкәсе. Сүз бер көнлек, тел гомерлек. Без сезнең сорау тәкъдимнәрегезне күздә тотып эшлибез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Ана телебездә рәхәтләнеп аралашып яшик. Сау булыгыз.